Библиядан алынган тарих. Иисусның җирдә изге хезмәт итеп җиргән вакытында кешеләр бер-берсеннән былай дип сораганнар: "Сез искиткеч мөгъҗизалар күрсәткән Иисус турында ишеттегезме? Ул төрле чирләрдән терелтә. Кешеләр эченнән җиннәрне дә куып чыгара ала икән" диләр. Иисуска мондый көчне Алла биргән. Шуңа күрә аның турында жаңалыклар тиз арада таралып киткән. Кая гына барса да Иисус җанына күп чирлеләр, хәлсезләр һәм башкалар җыелганнар. Ул аларның барысын да чирләреннән арындырган. Капернаум шәһәрендә паралич суккан кеше яшәгән. Шунда Иисусның бер җортка килүен ишеткәч, аны дуслары урын җире белән күтәреп аның җанына алып килгәннәр. Анда бик күп кеше җыелган булган. Дуслары үтә алмагач, җортның түбәсен сүтеп, чирлене Иисус җанына баулар белән төшергәннәр. Ул аларның ышануларын күреп, чирлегә әйткән: "Улым, синең языкларың кичерелә." Бу сүзләрне ишеткәч, Алла сүзен белүчеләр бер-берсенә әйткәннәр: "Алдакчы сүз сөйләүче бу кеше кем? Языкларны Алладан башка кем кичерә алсын?" Иисус аларның уйларын белеп: "Ник сез күңелегездә шундый уйлар җиртәсез? Нәрсә дип әйтү җиңелрәк? Языкларың кичерелде, әллә тор да җиреп кит дипме? Минем җир йөзендә языкларны кичерергә көчем барын белеп торыгыз." Аннары Иисус паралич суккан кешегә карап әйткән: "Сиңа әйтәм, тор да урын җиреңне алып, өеңә кайтып кит." Шунда ук чирле кеше барысының күз алдында торган да, урын җирен алып, Алланы мактый-мактый өенә кайтып киткән. Алла сүзен белүчеләр дә бу кодрәтләргә һәм Иисусның языклардан арындыруына куркып калганнар. Тагын бер шундый искиткеч вакыйга булган. Бер вакыт юл буенда сукыр Вартимей хәер сорап утырган. Ул Иисусның мөгъҗизалары турында ишеткән булган. Аның бик тә үз күзләре белән дөньяны күрәсе килгән. Якынлашып килүче кешеләрнең шау-шуын ишеткәч, үтеп баручылардан сораган. Алар аңарга Иисусның халык төркеме белән барганын әйткәннәр. Вартимей бу хәбәрне ишеткәч, шатланып кычкыра башлаган: "Давид улы Иисус! Кызган мине!" Кешеләр аны тыймакчы булганнар. Вартимей тагын да катырак кычкырган: "Иисус! Кызган мине!" Шуннан Иисус туктап, аны үз җанына алып килергә кушкан. Кешеләр аны тавып, чакырып китергәннәр. "Тор әйдә, сине Иисус чакыра." Вартимей үз киемен салып ташлап, сикереп торган. Аны Иисус җанына алып килгәннәр. Иисус аңа: "Сиңа миннән нәрсә кирәк?" Сукыр өметләнеп: "Иисус, күзләрем күрсә иде." Ул аның теләген күреп әйткән: "Барыгым, ышануың сине коткарды." Вартимей шунда ук күрә башлаган. Ул коткаручысын үз күзләре белән күреп, шатлана-шатлана Иисус артыннан киткән. Шулай ук сез Иисусның төрле чирләрдән кешеләрне арындыруы һәм аның бик күп мөгъҗизалары турында Библиядан укый аласыз.